Сәлем, сіз тұрудан тұры эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Яңа эш урыннары һәм заманча сәүдә итү ысулы. Результаты мы видим, 5 раз у нас оборот электронной торговли за 9 месяцев вырос. Яшелдән районында ачылган яңа үзәк нинди мөмкинлекләр ача? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Иделдә карапларының төбе кумга терәлә. В сентябре зарегистрированы 4 случая посадки на мель. Сәбәпләре нәрсәдә? Фәрүзе Мәҗитова репортажы. 30 еллык хезмәт нәтиҗәсе. Рәхмәт әйтәм. Бу ынтыла торган нәрсә түгел, бу тарихи кадам. Татарстан Фәннәр академиясе юбилеен каршылый. Ирешелгән уңышлар һәм киләчәккә максатлар турында Илгиз Шәкүров. Хәзер вакытында ашарга да пешәчәк, беркемдә тулмаячак. Балалар күбрәк туарында калырса. Бүген Татарстанның кайсы авылы газлы булды? Бу хакта тулырак булсаң сөйләмә. 55 ел сақта Қозан Мақсус гвардия полкы өзінің юбилейін белгіләп өтә. Тонтанада Таңсұлу Насырова да болып қайтты. Сәүдәгәрләргә заманча үзәк халыкка яңа эш урыннары Татарстанда сату алу өчен зур мөмкинлек барлыкка килде. Яшел Үзән районында илдә иң зур интернет кибетләренең берсенең яңа логистик үзәге эшли башлады. Бу объект ачылгач 700-гә якын кеше эшле булган. 2000 ярым эшмәкәрнең товары шушы шилтәр аша сатыла. Бүген Казан читендәге логистик үзәк белән Рөстәм Миңнеханов танышты. Һәм шунда ук икенче бина төзелешенә хәер фатиха бирде. Сингапурлар да килеп кызыгырлык заманча сәүдә үзәген Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Рөстәм Миңнехановка товарларны кабул итү, эшкәртү, тирү һәм саклау ысулларын күрсәтәләр. Монда башта эшмәкәрләр үзләре җитештергән әйберне алып килә, үзәк белгечләре аны шушы схема буенча кабул итә. Президент эш барышын диккәт белән күзәтә. Бу үзәктә тәүлегенә 80 меңгә якын посылка эшкәртәләр. Үзәк заманча итеп җиһазландырылган, бу Татарстанда Азонның 4-нче проекты Идел буе төбәкләре арасында иң зурысы. Удивительный объект. Очень содержательный. Самое главное для нас – это возможность нашим производителям выйти на рынок. Мы активно отвечаем на вызов электронной торговли. Мы должны быть и потребителями, и участниками процесса. Главная миссия нашей компании. Безнең максатыбыз республика эшмәкәрләренә сату өчен уңайлыклар булдыру. Алар үзләре җитештергән сыйфатлы продукцияны төрле төбәкләргә тәкъдим итә алачак. Мондый мәйданчыкның ачылуы Яшел Үзән кебек кечкенә шәһәрләр үсеше өчен бик мөһим. Илдә 300-дән артык шундый кала бар. Дәрәҗәле кунаклар әлеге үзәкне Сингапур белән чагыштырды. Рустам Нургалиевич сказал. Рустам Нургалиевич, сез бу мәйданда Сингапур булачак дип әйткән идегез. Без бит кайчандыр Сингапурга барып күп нәрсәне өйрәнгән идек. Ә хәзер инде алар монда рәхим итсен. Әлеге үзәкнең эшчәнлеген гади генә тел белән аңлатканда ул менә булай. Кисә телефоныннан үзеңә кирәкле товарны заказ бирәсең һәм тиешле мәгълүмәт менә шушы компьютерларга килеп ирешә. Хезмәткәрләр аны төргәкләргә менә шулай төрәләр һәм тиешле адрес буенча җибәрәләр. Заказ бирүчегә аны көтәсе генә кала. Гомумән, әлеге үзәкнең гомуми мәйданы 100 мең квадрат метрдан артык. Монда 5 миллион төрле товарны сайлап алырга мөмкин. Яңа үзәк ул сәүдәгәрләр өчен дә, сатып алучылар өчен дә заманча яңа мөмкинлек дигән сүз. Инфраструктура булдыру өчен оешма 2 миллиард сумнан артык акча тоткан, 700-гә якын эш урыны булдырылган. Үзәк ачылгач, республика эшмәкәрләренең товары сатып алучыга тизрәк барып җитәчәк. Сез күрәсез, монда кабул итү үзәге. Менә безнең эшмәкәрләр шул доклар, шул ишекләр аша, шул капкалар аша монда үзләренең продукциясен кертәләр. Аларны монда сортлыйлар. И алар менә инде шул арттагы кишләргә китә. Россиянең 77 регионына безнең эшмәкәрләр үзләренең продукцияларын Азон аша сата башладылар. Татарстанның 2000 ярым эшмәкәре бу мәйданда сәүдә итә. Marketplace безгә заказ бирә, без аны ол киләбез складка. Аннан соң уже Marketplace безнең туристка аны җиткерә. Шушы площадкага чыгу безгә сатып алучылар санын арттырырга мөмкинлек тудырды. Һәм инде сату географиясының мөмкинлекләре артты. Бүтән Россия буенча без, мәсәлән, үзебезнең цехтан тегелгән продукцияны алып килеп бирәбез, упаковать итәбез, алып килеп бирәбез, штрих-кодлар белән тапшырабыз һәм алар без аларга тапшырабыз һәм бетте. Тиздән эшмәкәрләргә сәүдә итү мөмкинлеге тагын да арта. Бүген Рөстәм Миңнеханов алдында үзәкнең икенче бинасын төзи башладылар. Ул 1000 кешене эшли итәчәк. Это первая слайд будущего логистического центра. Яшел Үзән районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Соңғы 8 айда Татарстанда 15 мыңға яқын ішмекер маркетплейсларда тіркелген узған ел бұсан 3 мың тересігіне бұла. Оларға білім тупларға электрон сәуде өзеклер ердемете, әзір таварны тез орада иесіне жеткіру үшін түрлі юллар ойланылады, ішмекерлер хукуқын яқылау бойынша вәкел. Узған атнада бірінші контейнерлар темір юл бойынша Санкт-Петербургка жіберілді. Әзір планда Новороссийский, Владивосток, Находка шәһәрләре. Октябрь айында таварларны хауа, темір юл, транспорт һәм почта аша да жеткіруге мүмкін болашақ. Таможня белән дә сөйләшүләр алып барыла. Бізге қазір логистик яқтан көбірек шәре керек. Бұл сұраулар біздің херкен біз бұларыны мақсус қарыбыз. Біздің шайынды міне бұл ел ақырында біз 5-6 мәртәбе көбірек ішмекерлеріні маркетплейсларға шығарбан шығарырбыз. Идел елғасының Юғарыслан янындағы кешеуі тересінде бүгін қорқыныш автомобиль халекеті келіп шыға. Паром янында КамАЗ машинасы Ауди автомобиліне келіп берілген. Бірінші фараз бойынша ек машинасының тормыз ішлеме башлаған ол тезлігінде кемете олмай. Екі автомобиль де суға түшкен. Халекет орнына Юғарыслан районы прокуроры Василий Егоров келе. Бұл ғадеттен тыш халінің барлық себеплері үйренілі. Социаль шелтерлерде жеңіл машинада екі кіші болуы торында язалар. Бұл мәлімет тағайындалды. Идел елғасы сойыға, суы көзге көрініп кеме. Мұны елға транспортын ертушілер айруша нық сезген. Сұңғы 2 отнадағына Иделдегі караплар 4 тапқыр қымға отырған. Екісі туристларына ертуші теплоход бұла. Туристлық ұйышмалары жетекшілері қайым табиғатқа битараф болмаған халық біршылы. Экологлар әліге хофаланыр орын йоқ де. Маңа нендей дәлелдері бар. Бұл тұруда Фәйрүзе Мәжитова. Үш күнілік мен шушу орыннан 200 метр ерақлықта Идел бойлап сәйхәтке шыққан карапның түбі құмға тірәлі, әм ол қаракатын деом ете олмай. Құтқарушыларыны шақыралар, 13 кішіні күймелер білән ярға шығаралар. Мұндай хәлілер Иделді еш бұла башлаған. Тоған бір шунды үшірақ, Ярославылдан Сочиға езучі яқты Спас районында құмға тірелген. Яры әлі су транспорты зорарланмаған, 8 кішіні де күйме білен құтқаралар. Сентябрьді Иділде 4 мұнды үшірақ тіркелді. Бірсі Киров районында, Яшілзенде 2 үшірақ Спаста. Кіші сутынар бойынша дөлет инспекциясы су транспортына білген орынлардағына езерге, әбілмеген орынларда суақ болырға һәм эхолот қолланырға кеңеш ете. Идел суының кемуін ғади көзбілен де көрге бола. Қозаннан Киров районындағы бұл үлішіндегі ярылар сусыз қолған. Құмылы ұтыраулар да ортқан. Су транспорты юрей тұрған түгіл. Біз пассажирларын юғалтабыз дейлер туристлық ұйышмаларында. Вода упала от стандартной отметки на 2,5 метра. Су нормадан 2 метр ярымға түшті. Су транспортының маршрутларын өзгертерге тұру келді. Капитанларға да яңа маршрутқа көнігесі. Су кемегеш біздің клиенттер де озайды. Экология министрлігінде Иділде су кеме деп шаң суғарға керек ме дейлер. Мәселе контрольді қойғырмасқа қошалар. Әйе, бұл күз су ұзған елгіға қорағанда кемірек. Әгер 2010 ел білән шағыштырсақ, 1 метрға бейігірек. Су транспорты ере алмай тұрған шекке жетмеді әлі. Күн сайын су 1-1,5 сантиметрға кеме дейлер экологлар. Шулай да бұршылырға орын жоқ, алда күзгі яңғырлар. Иділде су көлемі тұрғанда нәтижені язғы ясарға бола дейлер. Фәйрүзе Мәжитова, Ғаділ Мендубаев, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда коронавирустан тағын 5 кішінің ғымыр өзілген 62-74-86 яшілік қатын қызларының әм 52-69 яшілік ерлерінің. Республикада ұзған тәулікті 61 кіші коронавирус ептірған, оларының 20-сі қастаханада 41-і идеді олана деп қабар етелер оператив штапта. Ұзған тәулікті республикада 55 кіші әлігі аурудан сауыққан. Россия бойынша есе 24 мүнгі яқын кіші коронавирус диагнозы қойылған. Бұл кешегі білен шауыштырғанда 1,5 кішіге ортық. Татарстанда бүгінгі 1 миллионда 83.000-нен артық кіші коронавирусқа қоршы прививка ясатқан, шыларының 954.000-ге яқыны екінші дозысында. Бүгін Бейіктау районы Пермяки ауылындағы 1000-ге яқын ертіні газға тұташтырдылар. Әлігі тұрақ пунктта сұңғы бірнеше елдағына да 500 яңа үй түзілген. Маңаршы оларда зәңгәр яғылық болмай. Халқы электр энергиясы яғып, хәм ертларын жылытқан үшін ойына 15 мін сұм төлеп ешерге тұры келген. Пермякиға газ беру тантанасында президент Рүстәм Миңнеханов та қатнашты. Келесі елларда да яңа ертларыны зәңгәр яғылық белән тәмин ету дәвам итәчәк. Шартлары халық үшін оңайлырақ болашақ деп білдірді. Толырақ Руслан Хысмердинов. Хайрликен, добрый день, уважаемые гости, жители села Пермяки. Пермяки ауылы халқы үшін бүгін зур бәйрем, аларға зәңгәр яғылы келіп жетті. Әлігі ауыл шағыштырмаша яңа соңғы 3 жылда мында 500-ге яқын йорт түзілген. Низамовлар ғайләсі йортлары салынып өткенше мұншада яшаған, аны күн сайын электр білән жылытырға тұры килә. Бик қибатқа шығай. Күп мәңгә мәнәсір болмаса? 12 мәңгә, 15 мәңгә қадардаған шыққан айлар болды. Біз балонға тұтырып алып қайтайдық заправкадан.
шул газ белән ашарга пешерәйдем. Хәзер инде Аллага шөкер газ бирделәр. Төрле-төрле ризыклар шулгә була. Ау халкына газны 2022 елның декабр аенда гына бирегә тиеш булалар, әмма бу эшне бер ел алдан башкарып чыгалар. 1000 кеше хәзер табигый газдан файдаланала. Пермәки авылында яшәүчеләрне газ белән республика программасы буенча тәэмин иткәннәр. Пермәки җирлеге ул бик яшәр өчен матур сифатлы урын. Шуңа күрә монда газы да булгач, тормыш бөтенләй икенче. Төзүчеләргә, Сабагаз эшләүчеләргә, район җитәкчесенә, сезгә дә, хөрмәтле Рустам Нургалиевич, чын күңелдән бик зур рәхмәт. Соңгы елларда Пермәкидә гомер итәргә яшь гаиләләр күп килә башлаган. Матур табигате шәһәрдәге кебек уңайлыклар булу һәм саф һава тарта аларны бирегә. Бик шат. Менә безнең мунча да әле газ белән була ала, берсә утын белән. Пока жагабыз, балалар күбрәк туар инде ала берсә. Бик зур шатлык ул. Минем өчен дә, Пермәк халкы өчен дә шуның хәле мең йырлы авыл газ булган булгач, күбесенең йортлар түбәсендә әле яшәргә шушы газ киткәч кенә яшәй башларлар. Газ инде ул, аны Минтимер Шәрипшин әйткәне бар, тере килеш оҗмахка керү беләбер. Россия президенты Владимир Путин үзенең еллык юлламасында торак йортларының коймасына кадәр газны бушлай кертергә дигән күрсәтмә биргән иде. Безнең президентыбыз Владимир Путин һәрбер йортка бушка газны китереп куярга кирәк. Бүгенге көндә менә шушы безнең президентыбызның күрсәтмәсе нигезендә зур эшләнде. 944 йорт өчен газ китерелде. Шуның 500-е инде бүген тоташтырга әзер һәм йортлар да әзер. Хәзер Пермәк явында су һәм ут мәсьәләсен хәл итәргә тиешләр. Биктау районыннан Руслан Сундинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан Фәннәр Академиясе оешканга 30 ел. Шул уңайдан Рөстәм Миңнеханов галимнәр белән очрашты. Анда Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Сафаров та катнашты. Быел республикада академик фәннең 100 еллыгы да билгеләп үтелә. Аның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы белән туры килүе тирән мәгънәгә ия, диде президент. Татарстанда дистәләгән югары уку йорты һәм Россия Фәннәр Академиясенең кайбер институтлары эшли. Татарстан Фәннәр Академиясе республиканың иҗтимагый-сәяси үсешенә, заманча фәнни мәгариф сәясәтне формулаштыруга, халкыбызның мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап калуга зур өлеш кертә, диделәр очрашуда. Бүген Татарстан Фәннәр Академиясенең 30 еллыгы уңайыннан тантаналы утырышта узды. Республика галимнәрен котларга Минтимер Шәймиев килде. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Россиянең нибары 4 көн әтбәгендә Фәннәр Академиясе барлыгын билгеләп үтте. Академия тормышның барлык өлкәләрен үстерүгә зур өлеш кертә һәм бөтен дөньядагы татар галимнәрен берләштерә, диде ул. 30 еллык эшчәнлекнең нәтиҗәсе Илгиз Шәкүров материалында. Мы сделали первый топоплан этого памятника, хороший, границы определения. Татарстан Фәннәр Академиясе 1991 елда ойыша. Аның башында тұрушыларының берсе Минтимер Шәймиев була. Хәм бүгін ол ғалимдәріні құтларға шәксән келді. Қонақларыны көргәзмә білән қаршы алдылар. Ол татар халқының милли үзінчәлігін соқлау дәулет программасы бойынша ясалған археологик ізләнулерге бағышланған. Минтимер Шәймиев хәр мәғлүмәт білән жентікләп танышты. Татарстан Фәннәр Академиясе карамагында 7 фәнни тикшеренү институты, 2 фәнни үзәк эшли. Алар һәрберсе үз эшчәнлекләрен төрле юнәлештә алып бара. Бүген 30 ел дәвамында башкарылган эшләренә нәтиҗә ясадылар. Академия наук Татарстана вносит значительный вклад в общественно-политическое развитие республики. Формирование современной научно-образовательной политики республики. Кроме того, ее деятельность объединяет еще и татар, проживающих за пределами Татарстана. Һәр институт бүген үз эшчәнлеген казанышларын тәкъдим итте. Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты 6 томлы татар энциклопедиясен әзерләп чыгара. 6 том рус телендә һәм 6 том татар телендә дөнья күрделәр. Монда димәк күз алдына китереп карарга кирәк, аның күләмен генә 42 меңгә якын мәкалә шушы томга кертеп, шушы басмага кертелгән. Ул бит инде нинди зур хезмәт. Без шушы проектны ниһаять тәмамладык. Тантана Академия әгъзалары республика җитәкчелеге галимнәр катнашында утырыш белән дәвам итте. Академиянең президенты вазифасын 2014 елдан Мәксүм Сәләхов башкара. Сегодня Академия по праву является центром духовно-интеллектуальной культуры. Бүген Академия рухи интеллектуаль мәдәният үзәге Татарстанның бер символы булып тора. Без күп кенә фәнни һәм мәдәни сорауларны чишүдә
үз өлішібізіне кіртәбіз. Ішченлігіміз республикада гуманитар, табиғат һәм техник фәннәрне үстіруге йөнәлтілгән, тек біз алар белән генә шикләнмибез. Академия үз ішченлігін гуманитар фәннәрне үстіру йөнәлешендә башлый. Бүген дә бу мақсатқа туғыры қалалар. Мин Тимир Шәймиев хәзер ғалимнәр алдында яңа бурычлар торуын билгеләп үтте. Күп телдә белем бирү һәм яш буынны сәләтле итеп тәрбияләү шуларның берсе. Чит илләргә китеп, кайларда гына йөрмә дөресен әйткәндә, әгәр син дөньяда инде дөресен әйткәндә конкурентсәләтле буласың килсә, белем кирәк. Ул анда ат җигеп йөргәме, конюшнядә эшләргәме, уран сибереп йөргәме, аңа эш итәрлек бөтен дөнья халкына. Алар анда баралар. Ә менә безгә барып басарга кирәк. Менә безнең инде ди. Менә шунда безнең булганыбыз, Алла бирса, күренәчәк. Фәннәр академиясе күп телдә белем бирүгә үз өлешен кертә башлаган инде. Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтында быел махсус китап чыгарганнар. Аның авторы Фәрит Ялалов моның өчен чит ил тәҗрибәсен өйрәнгән. Безнең полилингваль мәктәпләрнең укытучылары өчен, аларның җитәкчеләре өчен бу өч телдә белем алу нинди нигезләргә таянырга тиеш? Менә шушының нигезләре турында монда сүз бара. Академия бүген Россия һәм чит илләрдәге йөзләгән галимне берләштерә. Алар барса да бездәге фән үсеше гомумән Татарстан тормышы белән кызыксынып тора. Безнең телеканал аша да яңалыкларны беләбез, диләр. Бөтен Европа һәм Азия буенча татар шәһәрләре һәм авыллары салынган була бит. Шуңа да татарлар хәзер бөтен дөнья буенча сибелгән. Алар туган яклары өчен борчылып яшәй. ТНВ планета, ТНВ каналларына рәхмәт әйтәсе килә. Алар аша яңалыкларны белеп яшибез. Хәзер галимнәр алдында торган бурычлар үз хезмәтләрен цифрлаштыру. Аларны онлайн форматта да булдырып, яшьләрне фәнгә җәлеп итәргә ниятлиләр. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. 13-нче урынга төшкән безне өчен Татарстанда яңа тракны кулланылышка тапшыру кимегән. Бу турыда Реальное время интернет-газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Татнефть җәмгыятенең директорлар советы утырышын үткәрде. Компаниянең быелгы бюджет үтәлешен тикшерделәр. Нефть һәм газ химиясе тармагы комплексы проектларын тормышка ашыру турында да сөйләшәләр. Татнефть тарафыннан хәзер экологик проектларга өстенлек бирелә. Җитештерү күләмен арттыру, базарга яңа продуктлар чыгару буенча үсеш юнәлешләрендә тәгаенләделәр. Иске биналарның нигезен ничек ныгытырга, урман хуҗалыгында материалларны әрәм-шәрәм итмәс өчен нинди технология кулланырга? Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татнефтехиминвест холдинг җәмгыятенең директорлар советы утырышын уздырды. Аңа республика өчен файдалы булырга мөмкин проектлар тәкъдим иттеләр. Зеленой экономики. Яшел икътисад көн үзәгендәге мәсьәләләрнең берсе. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге утырышта шуннан башланды. Беренче тәкъдим Финляндия оешмасыннан. Алар биоягулык, кәгазь, фанера, биохимикатлар һәм биокомпозитлар җитештерү белән шөгыльләнә. Шулай ук энергетика өлкәсендә дә эшлиләр. Мы делаем климат үзгәрешләренә каршы һәм циркуляр икътисадка ярдәм итүгә юнәлдерелгән проектлар тәкъдим итәбез. Целлюлозаны кайнату нәтиҗәсендә хасил булган ягышучан сумала, биодизель җитештерү, биохимикатлар һәм биокомпозитлар, биомедицина препаратлары бар. Ваш опыт для нас положительный. Рафинат Саванович, я попросил во-первых, стать нефтью и с другими компаниями, может быть, вот такие, может, круглый стол там или как-то это рассказать, как двигаться, что делать. Чираттагы тәкъдим сәнәгать оешмаларында бина нигезләрен ныгыту технологиясе ул махсус составны җиргә кушудан гыйбарәт. Катнашма туфракта киңәя һәм катлам тыгызлана. Бу технология Мәскәү, Омск нефть эшкәртү заводлары, Сибур энергетика һәм башка объектларда кулланылган. Возможность выполнить работы. Технологияның үзенчәлекләре шунда, бу эш тиз башкарыла. Махсус технология ярдәмендә объектларда җитештерү тукталып тормый. Тигез булмаган җирләрдә дә эшләргә мөмкин. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, әлеге технология юл салучылар һәм төзүчеләр өчен аеруча кызыклы булырга мөмкин. Шулай ук иске биналарны төзекләндергәндә дә кулланырга була. Давайте поработаем. Значит, проекта института здесь нет, то их тоже надо подключить на вот такие объекты, которые это вообще это нужное дело. Нефть, газ скважиналарында су һәм газ үткәргечләр үзеле проблемасын ничек хәл итеп була? Бу мәсьәләдә махсуслашкан оешма җитәкчесе интеллектуаль скважина системалары турында сөйләй. Күп кенә эшләрне читтән торып та башкарып була. Есть много уже заказов. Махсус датчиклар ярдәмендә берничә күрсәткечне күзәтеп торырга була. Мәсәлән, скважинаның нефть чыгару эшчәнлеген, бу скважиналарның тиешле эш режимын билгеләргә мөмкинлек бирә. Рөстәм Миңнеханов кеше нефть компанияләре җитәкчеләренә әлеге технологияны исәпкә алырга кушты. Тәкъдим ителгән барлык проектлар фәнни һәм гамәли яктан эшен тикләп өйрәнергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.
Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев биылның апрелінде әлігі илде Рүстем Миңнеханов қатынасында ашылған шиналар жетештіру заводын біздің үшін бік мүхим һәм керекле деп атады. Бұл тұрғыда ол Россия белән Қазақстанның түбегара қызметтестігі форумында білдіре, онда Татарстан премьер-министр Алексей Песошин да онлайн қатынашты. Су объектларын, хайуандар һәм өсімліклер дүниясының түрлілігін сақлау турында һәм климат өзгерішлері хақында фикір алыштылар. Қазақстанда 6800-ден артық Россия предприятиесі оңышлы эшлей. В апреле этого года с участием главы Татарстана Рустама Миниханова дан старт строительству завода по производству шин мощностью 3,5 миллионов шин в год. Это важный и нужный для Казахстана проект, снижающий зависимость от импорта из других стран. Взаимодействие наших стран носит по-настоящему интенсивный, многоплановый и обоюдовыгодный характер. Мы с самого начала так и строили наши отношения. Так было практически всегда на протяжении новейшей истории. Росгвардияның Татарстандағы махсус полкы бүгін 55 жылығын белгілеп өтті. Оның қызметкерлері жәмәғәт тәртібін республиканың зур шәһәрлерінде ғана түгел, Дөнья Кавказда, Мәскәүдә һәм Сочидағы олимпиада уақытында да сақлай. Татарстандағы бір ғана зур шарада олар қатнашынан башқа өтмей. Үзіншәлікле бәйрәм тантанасынан Таңсулы Насырова. Харби оркестр Татарша бию кин күнде башкармый үзенчәлекле номерны Росгвардияның зур юбилейында гына күрүгә мөмкин. Нәкъ 55 ел элек СССР ішкі эшләр министрлыгы буйрыгы нигезендә ішкі гаскәрләрнең зур шәһәрләрдә җәмәгать тәртибен саклаучы частьлары барлыкка килә. Шул исәптән Казанда да 2016 елдан алар Росгвардия дип атала башлый. Жауаплы харби бурычларының намус белән башкара алдық. Дөнья Кавказда, Кавказ орьягы төбәкләрендә, Россиянең башка субъектларында һәм элеккеге союздаш республикаларда да иминлекне дә, имин итүдә зур өлеш керттек. Росгвардияның Казан полкында 100-дән артык кеше хезмәт итә. Бүген аларны Татарстандагы җитәкчеләре котлады. Куелган бурычларны намуслы үтәп, сез республика халкының иминлеген тәэмин итәсез. Үзегезгә һәм якыннарыгызга ныклы сәламәтлек, бәхет, максатларыгызга ирешүдә уңышлар телим. Росгвардия хезмәт Кәрләре күн сайын шәһәр урамнарында тәртип саклай. Республикада үткәрелгән барлык зур чараларда да иминлекне тәэмин итүдә алар зур өлеш кертә. Заманча технологияләр хәрбиләргә коры җирдә дә, суда да ярдәмгә килә. Прапорщик Фәрхәт Исханов Росгвардияда 3-нче елын хезмәт итә. Үзлексез илемдә булдыру аның төп вазифасы. Нәтиҗәле эше өчен бүген ул грамота белән бүләкләнде. Мәктәптә мин начар укыдым, проблемалар да булгалы иде. Бу хезмәткә килгәч үзгәрдем, дөньяга бөтенләй башка кара барлыкка килде. Җаваплылыкка өйрәндем. Росгвардияда хезмәт итүне күпләр дәрәҗә дип саный. Хәрбиләр өчен төрле ташламалар каралган, хәрби ипотека буенча фатир алалар. Хәрби хезмәткәр 5-6 елдан соң военный ипотека алачак. Һәм аннан соң хезмәт иткән вакытта дәүләт аның өчен ул ипотеканы Бәйрәм уңайыннан фидахар хәрбиләр медальләр һәм мактау грамоталары белән дә бүләкләнде. Таңсулы Насырова, Даниил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казандагы ТЭЦ 3 оешмасының янгын сөндерү часты яңа машиналы булды. Аны коткаручыларга ТГК 16 җитәкчелеге тапшырды. Казандагы стратегик объект ТЭЦ 3-ні саклау үшін мақсус янғын сүндіру бөлген бұлдыру турындағы бұйрыққа ярты ғасырлық қол қойылған. Шул вақыттан берлі янғын сүндірушілер кешікместен ердемге келерге әзір тұра. Олардың базы станция янында орнашқан. Яңа машина заман чайтып жиһазландырылған. Көчлі насос ярдәмендә секундына 70 литр су сиптер ала. Пожарная охрана – это неотъемлемая часть. Янған сүндіру бөлігі ол біздің станцияның айырылғысыз үлеші. Менің ойлауымша қызметкерлерге үйренулер өткәру үшін көпке оңайлырақ болашақ. 76-нче янған сүндіру бөлігі қызметкерлері Қазанның башқа райондарындағы қызметтешілеріне де ярдәмге шыға. Личный состав данной пожарной части. Әлеге янгын частенең шәхси составы котлаулы узакка сузылган зур янгыннарны сүндерү өчен дә җәлеп ителә. Бигрәк тә торак социаль объектларда соңгы вакытта 20 тапкыр янгыннар сүндерергә чыктылар. Өр яңа янгын сүндерү машинасы КамАЗ кондейерыннан төшкән генә заманча җиһазландырылган техника Казандагы ТЭЦ 3 коллективының иминлегенә ышанычлы нигез булып тора. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Шаян ТВ каналында Сәйлән проектының яңа сезоны башлана. Ел дәвамында республиканың сәләтле балалары телевизион этапқа эләгү өчен көрәшә. Меңнәрчә гариза юлланган олар арасыннан 24 катнашучы сайлап алына. Аларны инде җиңүчеләр дияргә була. Һәр якшәмбе Шаян ТВ каналында Сәйлән фестивалінең яңа чыгарылышын карап, үзегезгә ашаган яш башкаручылар өчен җанатып кушылып җырларга мөмкин. Фестиваль өченче тапкыр уза. Быел жюрида Татарстанның атказанган артистлары Рөстәм Асаев, Фирдус Тямаев һәм халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сәйлән фестивале бик шәп проект. Минем бу фестивальдә җиңәсем килә. Җырларны укытучым белән, әнием белән сайлыйм. Бу юлы мин Иртәнге нур дигән җырны җырладым. Ул бик матур, моңлы, якты һәм балалар өчен туры килә. Безнең шын композиторларыбыз, татар композиторлары көйләренә язылган, шын шагыйрьләр сүзләренә язылган җырларны әти-әнигә карата, дусларына карата, табигатыбызгә карата җырлар һәр җырда бала тәрбия ала. Сәйлән кебек проектлар инде һәм аларның талантларын ашырлык мөмкинлекләр бирә торган проектлар булса, әлбәттә инде бу безне берләштерер, безне бары тик алга елмаеп атларга мөмкинлекне тудырыр дип әйтәс килә. Бигрәк тә тел проблемасы оксап барганда, бүгенге көндә инде татарча балалар чыгып, милли киемнәрдән чыгып җырлыйлар, катнашалар. Әмма бу зур бәхет. Мондый проектларны арттырырга кирәк. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кичләребез матур үтсен, исәне мин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнне көнчыгыш бөгелмә, баулы азнакайда болытлы көн көтелә. Республикабызга әле һаманда антициклон тәэсир итә. Температура бераз күтәрелә, төнлә 5 градуска кадәр җылы булса, көндез кайбер районнарда 16 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы әгерҗе менделе-менделе ыстап көн болытлы һәм яуын-төшемнәрсез булачак. Алдагы көннәрдә дә һава шартлары уңай саклана, яуын-төшемнәр юк диярлек, ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш арча кумара балта Башта һава шартлары әле ни үзгәрми, төньяктан талгын җил. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә төнлә яңгыр явы ихтимал, температура 10 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндез болытлы булачак, 12 градуска кадәр җылы. Бу көннәрдә көчле магнит давылы көтелә, сәламәтлегезгә игътибарлы булсагыз иде. Казанда көн болытлы булачак, 12 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы тиркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Бүгенге менә шулар. Сау булыгыз.